Уркусылларга осколны бит олар бары үрдүк үрәк кыһатыгартала харабит боллактарына билген республикага промышленность күскә сайдан итенне бойга гәүләләр үбәттүнән табыгастагын тахамнагын өйдән эдерҗон промышленный идәни баһылыр әлбәттә. Монатаһынан жарыктак булу кининнәңе эмие бульдозерис кая техникатын суаппардар курдыгыдагы үеретер курстараһын промышленный тәлтәләргә үләгә кирәләр. Былырын эмие водитель Белаз бёһон тонна алып берип пиппит алты кехине ол хачтын Нюрбатагы район уюмута. Онна слесарь кипя ден берип пиппит онтолар бүтүн мастер спец ден өрөк заведениета конкурска кайын өрөгөн өреттер битеман Нюрбага келе. Нюрбатагы хайыны байтар кембинә кекериңнен орто саслаппат чата коллектив сылтан сылайы эдеремсиянихер. Тәлилтәгә 2-нче сылтан белән Нюрбаттан төрөттәг Александр Федоров капсиринен. Билиңне Эдер Джон сыты хоту болан үләгә түргәнлек сыстары бит. Манатаһанан ортан ал берәктәхтәре тәлилтә бәйтен суотугар әби үбәрәттәре бит. Александр капсиринен билеген техника сайдан үләгергә дустург болла дир. Манатаһанан вакытынан үләгергә бару условия бар денетер. Амбастан дигеннән үерәк надыгыдан баран бастан рабочий профессияны ки баһалык такты яны бу. Осеннан тойда така бияка элбак үдүк үерә битерән ки маран үләки бүтчөннәр боросты үләтне үләдиләр. Ки барда үдүк үерәктә атак набук үлә набуга дие хуак. Олен бастан рабочий профессияны баһалан аяк 1-2-3 сыл хотя бы үлән илдерне атактардан үләне белән бараннарга руководящий донорская олороллары хатамжылак болу дияны. Билеген ытчаты промышленность көлләләр бир сүрүн тәрелтәнен алроса компания болар. Манны үләли билеген тахамнак, манатаһанан канназ дөттүнән сөйләк. Онан ытчат Джон ортан ал берәгә баһалан кәлиңенән үрдәтеннән тутагы ләһит болара кирәксе билләх. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сака телевидениете, Нюрба.